Өфе уттары. Көнүҙәк темалар, ҡыҙыҡлы шәхестәр менән әңгәмә һәм фекер алышыуҙар, халҡыбыҙҙың көй-моңдары, бүләктәр. Дүшәмбенән йомаға тиклем 20 сәғәт 10 минутта Өфе уттары тапшырыуында. Рәсәй Башҡортостан радиоһы 105 FM йышлығы һәм Башҡортостан 24 телеканалында. Xeyirli saatte, hürmetli radyo tanımaslar, Üfü vaxtı 20 saat 10 minut demek, Üfü uttara tapşırığını tыңлайығыз һәм қарайығыз, біз әр вақыттағы саат тура эфирда эшләйбез. Тура эфир телефондары үзгәрешһеҙ 246-50-33, Üfü ҡалаһының коды 347, WhatsApp андары 219-617-96-41. Бында һеҙ үҙегеҙҙең барлык булған сәләмдәрегеҙҙе, ҡотлауҙарығыҙҙы еткерә алаһығыҙ, бынан тыш үҙегеҙҙең һорауларығыҙҙы еткерә алаһығыҙ. Без мотлаҡ рәүештә яуап бирербеҙ. Сөнки бөгөн беҙҙә ҡунаҡта ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса идаралығы етәксеһе ярҙамсыһы Ленар Фирдәүс улы Вахитов. Хәйерле кис. Һеҙҙе ысын күңелдән күреүемә бик шатмын, сөнки беҙҙең ошо тапшырыуҙың һеҙ дуҫы ла булып киттегеҙ тиһәм бик тә хата булмаҫ. Хәйерле кис һеҙгә. Хәйерле кис, рәхмәт. Мына Ленар Фирдәүс улы, шундай һорау һеҙгә. Беҙ һеҙҙе бушҡа саҡырманыҡ. Шундай беренсенән аномаль эҫеләр булды беҙҙең республикала. Бынан тыш төрлө бит инде һеҙҙең ведомствола, һеҙҙең мына тармаҡта тип әйтәйек инде эштәр күбәйҙе. Был инде ҡышҡын һеҙ төрлө икенсе эштәр менән булышаһығыҙ, менә йәйгеһен тағы ла өҫтәүенә һыу яғында ҡарарға тура килде. Менә хәҙер дә эштәр бара. Хәҙерге мәлдә беҙҙең республикала ситуация ни хәлдә мына һыу төшөү буйынса? Уларҙың мына ҡыҙғанса ҡаршы беҙ беләбеҙ, бату бүлеүселәр дә бар. Был әлбиттә һауа торошона ошо һеҙҙең статистика тәьҫир итәме, юҡмы? Шынлап та быйыл бигерәк тә аномаль эссе булды. Бу эсселек үзенең результатларына китерде. Бүгенге көнгә безнең республикада әле ҡыҙғанышҡа ҡаршы бату бүлеүселәр ныҡ күп. Әйтергә кирәк, бүгенге көнгә 90 бату бүлеүсе менә судан шығарылған. Димәк, был 90 кеше менә уйлап ҡарағыҙ. Әйтергә кирәк, менә бу 90 кеше арасында 9-ы бала. Бу бигерәк тә ҡурҡыныс соннар диергә кирәк. Менә бигерәк тә инде бу 90 кеше арасында 9 бала, кемдеңдер ғәзиз балалары батып үлгән. Мына ҡарағыҙ, 90 кеше тип әйттегеҙ бит инде. Беҙҙең бит инде күпселек рәүештә халыҡ һыу төшә башлай, булһын ти майҙың аҙағынан, әйбәт. Был ошо майҙың аҙағынан киләме статистика, әллә ҡышҡынына батып үлеүселәр булдымы, юҡмы? Бу бөтөн статистика йыл башынан уҡ, но күпселек менә батып үлеүселәр яздан башланды инде. Әйтергә кирәк, безнең бит язда иртә килде, бик эссе килде. Шушы эссе килүе, һауа торошо эссе, су әле жылынмаған. Шуңа күрә кеше инде яз ваҡытында да бигерәк тә батып үлделәр. Кинәт кенә эсседән суыҡ суға кергәс, көҙән җыйыра. Шуңа күрә менә яз ваҡытында да майда да бик батып үлеүселәр күп булды. Әлеге менә 2 атна алсаҡ та бигерәк тә аномаль ныҡ эсселәр торҙо. Күпселек кешеләр алар бөтөнөсө тартылдылар. Су буйына, буаларға бигерәк тә ныҡ күп батып үлеүселәр күп булды. Аннан соң менә статистиканы алсаҡ, бу бөтөн батып үлеүселәрҙән иң күп сәбәбе бу инде бигерәк тә алкоголь эчемлек эчкән кешеләр. Шуңа күрә бу батып үлеүселәрнең менә шу ярдәмчелеге бу эссе булды. Именно шу алкоголь эчемлекләрен шу су буйында эчеп, суга керүләре. Мына мин бит инде шул һәр вакыттагыса яңлыктарҙы ла күҙәтеп барам. Үҙем дә ошо сфераларда эшләгәс күреп белеп торам. Һеҙ төрлө бит инде профилактика рәүешендә, хатта мына һыу буйынан йөрөп, кешеләрҙе күреп, ҡайҙа мына һыу төшөргә ярамаған урындарҙы күреп, унда әгәр дә кешеләрҙе күрәгеҙ икән, төрлө плакаттар, төрлө листовкалар бит инде мәғлүмәт таратағыҙ. Был һеҙҙеңсә эшләп етәме, әллә халыҡты бер нисек штрафтарға ултыртырға кәрәкме, юҡмы? Нисек уйлайһығыҙ? Шынлап та профилактик эш алып барыла, безнең яҡтан да алып барыла, республика белән дә. Әйтергә кирәк, менә бу урыннар, ҡайҙа дикий пляжлар дип әйтәләр бит инде, ҡайҙа кешеләр су керәләр, су инәләр. Бында бу урыннарда аншлаглар ҡуйыла, купание запрещено дип рисунок белән. Но бу инде аншлагларға күпселек беркем дә ҡарамай, бында су инәләр, су керәләр. Аннан соң әйтергә кирәк, бу профилактик эш алып барыла, иң әйбәт, иң шәп профилактика минем уйлауым буйынса. Бында инде пляжлар. Безнең элекке йылларны алсаҡ, безнең пляжлар бигерәк тә әз иде.
Әйтергә кирәк, менә бөтен статистиканы алсак, иң күп бату бүлүчеләр менә шушы пляжларда түгел, үзләре теләсә кайда су кереп, анда бату бүләләр. Анда чөнки коткаручылар да юк, анда бер нинди әзерлек юк ул урыннарда. Шуңа күрә бөтен 99% бату бүлүчеләр шушы теләсә кайда иткәннәр. Шуңа күрә иң шәп, иң әйбәт профилактика менә шушы пляжларны әйбәт махсус урыннарны дип әйтәйек, шушыларны урнаштыру. Безнең республика беренче урын ала әле. Приволжский федеральный округта менә шушы пляжлар буйлап. Димәк, күплеге буенча. Күплеге буенча. Татарстан белән безне чагыштырсак, Татарстаннан 3-кә күбрәк дип әйтсәк тә була. Бүгенге көнгә. Но инде әлеге вакытта бу эш бит инде кыштан ук алып барыла, яздан ук алып барыла. Бу пляжлар тикшерелә, аларга декларация бирелә. Аларның төпләре дә тикшерелә. Шыбыкманды, пыяламы, шундый әйберләр юк микән? Шуннан соң буяклар булырга тиеш. Шулай ук коткаручылар булырга тиеш. Анда инде күзәтү алып барыла. Шуңа күрә шушы пляжларда гына су керергә кирәк, су инергә кирәк. Бигрәк тә балачагыга. Менә без бит инде үзебез дә авыл балаһы бит инде дөресен әйткәндә, менә мәсәлән, минем үземнең авылымның эргәһен алып караганда, үземнең авылым эргәндер. Без беләбез, әйдәгез менә мәсәлән Ташкентка киттек. Безнең урын була тора инде. Ул инде шундай матур урыннарның бере булып тора бит инде. Кадимге тәрән, шәп, кайберләр бит инде менә икенче ергә баралар бит инде. Авыл халкы белә кайда ху төшергә икән. Бер вакытта тикшерелгән лә булманы, ниткән лә булманы. Осрак әгәр дә менә барлыкка килде икән ди. Мәсәлән, шул ук һезнең хезмәткәрләр килеп күреп калды икән. Бында халыкты беренче тыярга мөмкинме, юкмы? Менә бында төшмәгез, ярамай дигән күк. Кануният яктан беренче каралганмы бу? Әле искәртү генә каралганмы? Ну безнең илебездә менталитет шундый. Как бы бөтен кагыйдәләрне үтә бетермәйләр менә шушы кешеләр. Шуңа күрә монда безнең беренчедән мәдәният булырга тиеш. Бу мәдәният зур булса, көчле булса, культура безопасности дип әйтәбез инде. Мондый бату бүлүчеләр әз булыр иде. Дөрес әйтәсез, элекке вакытларны алсак, бигрәк тә может балачага, может кешеләр бигрәк әзер булган микән, теге гел урамда үскәнгә микән, уйнап үскәнгә микән. Авылны алсак бит инде, авылда нинди анда пляж булсын, күпчелек алсак. Бигрәк тә бит инде авыллар алар елга буенда урнаштыралар. Шуңа күрә балачагаларны кем карасын? Аның әтисе, әнисе эштә йөри, басуда йөриләр. Электән үк шулай булган бит. Безне кызларман бергә хатта һау төшү йөри торган идек. Шулай. Шуңа күрә балачаганы алсак, йөзә дә белгән. Шуңа күрә ата-аналарга аңлатырга кирәк. Менә монда шушындый урын, бату бирергә мөмкин, менә йөзәргә өйрәтергә кирәк. Шушы яклардан да килергә кирәк. Теге гел запрет белән генә тоже дөрес түгел. Шуңа күрә балачаганы бәләкәй чактан аңлатырга кирәк, информация аңа бирергә кирәк, что бату белергә мөмкинсең. Менә әйдә бергәләп нитек, yüzек, шулай. Аннан соң теге балага внимание бирмәсәң дип әйтәйек, телефонда гына, кайда гына нитсәң инде, гел эштә генә булсаң, тоже дөрес түгел. Шуңа күрә баланы үзең белән су кырына алып барып, аңа дөрес пример күрсәтеп, дөрес итеп су инеп, менә шулай булса, мөмкин мондый бату бүлүчеләр булмас да. Димәк, бәләкәй сактан менә өйдән тәрбияле башларга кирәктер. Дөрес, бәләкәй чактан. Бәләкәй сактан. Тагыла бит инде без һау төшү тигәс бит инде алып караек бит инде безнең коткаручыларды. Менә безнең Өфе кала тирәһендә, әлбәттә мин һәр вакытта үтеп йөргәс күрәм, безнең бит инде кояшлы дигән һау инә торган урыныбыз да бар бит инде. Безнең республика буенча коткаручылар күпме? Менә безнең күлдәрдә алып караганда. Менә бу пляжларны алсак, махсус урыннарны алсак, һәрбер пляжда безнең минимум 2шәр коткаручы бар. Бу инде декларация буенча, бу кагыйдәләре буенча каралган. Шуңа күрә повторюсь дип әйтәйек инде, менә шушы су инергә кирәк шушы пляжларда гына. Чөнки анда коткаручылар бар. Бигрәк тә менә озак вакытларны алсак, бату бүлүчеләр коткару тоже күп булды. Әлеге вакытта 30дан артык кеше коткарылды. Шулай ук шушы коткаручылар белән. Бигрәк тә менә әле Өфе янында дип әйтәйек, безнең агыйдәлебездә шулай ук менә эчкән кешеләр, аларның битендә көчлеге күбәя, алкоголь эчемлекләр эчкәч, елганалар, yüзеп чыга башлайлар. Өфе елгасында, Агыйдел елгасында, шул вакытта уртасынарак җиткәндә аларның һәр вакыт көчләре бетә, хәлләре бетә. Шунда инде коткаручылар ярдәмгә килә.
Мына хатта мин кисә карап утырайным безнең бит инде мәгълүматларда. Шунда бер хәбәр килеп сыккан, ике индус егете улар йөзәргә тырышканмы, нимешләргә тырышкан? Алар шушы елганы yüзеп чыкмакчы булганнар. Мен әйткәнемчә, уртасына килеп җиткәч, хәлләре беткән, көзөн җыерганмы, шуңа күрә аларны ярай менә коткарганнар. Әлдә анда шул буйок дип әйтә инде булган. Ярай коткаручылар булган, ярай күреп калганнар. Шуны күреп калмаган булсалар, менә шушы кешеләр батып үлдерделәр. Кылганычка каршы. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирдә эшләйбез. Без инде һәр вакыттагыса һезне ишетергә һәм инде һезнең барлык сорауларыгызга җавап бирергә әзербез. Бүген бездә кунакта гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча идаралыгы җитәкчесе ярдәмчесе Ленар Фирдәүс улы Вахитов, барлык сорауларыгызны җиткерә алыгыз. Рәхим итегез. Шулай дип, безгә WhatsApp анда хәбәр килеп иткән. Сәлам Фатих, туганым, хәзер эш графигын үзгәрттеңме дигәннәр. Бул инде миңа харау дигәннәр. Душанбе кесе йомамыны. Йома көтәбез, һин шулай ук килеп сыкмайһың дигәннәр. Монда тиз генә шулай дип, дуслар, аңлатып үтәйм, әгәр дә миңа килгәндә инде мин инде хәзер Душанбе һәм инде кесе йома сыгам эфирга. Бул инде әлеге вакытта гына һәм Бұл яй көндәре бөткәс, кире йома һәм инде кесе йомага күсәзәкбез. Һорауларыгызны бирегез, хөрмәтле дуслар, без инде һәр вакытта туры эфирдә эшләйбез. Шулай итеп, без тагыла һау ингән сакта, моны коткаручыларга туктагым килә. Мин беләүемчә, бөтә булган коткаручылар һездә ниндәй дә булһа, төрле сертификаттар алып укып сыгалар, бит. Бұл укып сыгу вакыты озайлымы, юкмы? Вакыты буенча әйтелмәем, бу коткаручылар бу әзерлекне үтәләр. Шулай ук монда бит инде йөзә белмәгән, әзер булмаган, физик яктан әзер булмаган кешене бит инде коткаручы дип куй булмый. Шуңа күрә бу кешеләр физик яктан да, психологик яктан да көчле булырга тиешләр, бигрәк тә әйбәт йөзә белергә тиешләр. Шуңа күрә менә шушындый кешеләр шушы коткаручылы булып бара. Димәк, кемде теләгегез шуны алмаягыз? Димәк, ниндәй дә булһа критерийлар булырга тиешле. Шуннан соң әйтергә кирәк, волонтерларда бу очракта ярдәм итәләр, бигрәк тә студентлар да баралар җәйге вакытта шушы эштә эшләргә. Шуңа күрә аларның ярдәмнәре бик зур. Мына шул ук һауга кире әйләнеп кайтканда, бұл һау төшкән мәлдә халык үзе ярдәм итеп сыгарган кешеләр дә бик күп, бит. Андай очраклар бигрәк тә күп. Бигрәк тә битараф булмаган кешеләр, кемнедер күрсәләр, кемдер батаманда, андый кешеләр шулай ук бар, андай очраклар да күп. Аларны без үзебезнең ведомственный наградаларга да бирәбез дип әйтергә кирәк. Бигрәк тә әлеге вакытта ир-егетләр, кемнәр кеше батса бит инде карап торып булмай. Шуңа күрә андый ярдәмгә килүчеләр, Аллага шөкер, бигрәк тә күп. Но әйтеп китәсем килә, беренчедән монда кешене күрсәгез батканын, монда паникага бирелмәскә кирәк. Икенчедән карарга кирәк, син бу кешегә ярдәм ителәсеңме, ярдәм ителмәйсеңме? Ярдәм ителсәң, синең көчеңнән килсә, монда инде кул астында җипме, шундарак бер нәрсә белән алыпмы, ярдәм итәргә күрсәтергә мөмкин. Аннан соң суга кереп, судан аны тартып чыгарыр өчен арткы ягыннан килеп, чәченнән тартыпмы, арткы ягыннан тартып чыгарырга кирәк, яр буена килергә кирәк. Чөнки бу баткан кеше сине батырырга мөмкин. Ул бигрәк тә нык үзе курккан була инде. Куркыныч хәләе. Монда инде хәлең җитмәсә, берәр зуррак кеше или хатын кыз булса, мен хәлең җитмәсә, монда инде уже ярдәм чакырырга кирәк, кычкырыпмы. Шулай. Безнең бит инде һау төшкән мәлдә төп кагыйдәләрдә лә үтәргә характер инде. Беренче, ул инде кызынып килеп һауга төшәргә ярамый шикелле, бит. Мин беләүемчә. Минем әйтүем буенча, менә бигрәк тә көндезге вакытта, нык исселектә, нык кояш карап торган бу вакытта бигрәк тә су инергә килмәскә кирәк. Чөнки бу вакытта нык иссе, бу иссе вакытта менә дөрес әйтәсез, иссе вакытта синең тәнең кыза, син кинәт кенә суга кирсәң, суның битендә температурасы әзрәк. Шуңа күрә кинәт кенә кергәч, кешенең организмы менә шулай устроен дип әйтәйек, көзен җыерырга мөмкин. Шуңа күрә монда суга кергәндә әкренләп кенә башта аякларыңны, тәннәреңне юшлатып, бу суга әкренләп кенә кирергә кирәк. Аннан соң баш белән
шуммаска керек. Чөнки башта да резко гына температура түбәнәйгәч, бу инде алама хәлгә китергә мөмкин. Шулай ук кемнең йөрәге авырта, андай очракларда бигрәк тә күп. Шуңа күрә суга әкренләп кенә җайлап кына керергә кирәк. Моны баш менән кермәскә дип әйттегез бит инде. Бунда бәлки кем белә, бәлки таш яталыр да, без бит инде белмәгән урынны бигрәк тә йөгереп килеп менә теге шумган кешеләр бар бит инде, ул бит урынны белмәй. Шуңа күрә нәрсә генә булмаска мөмкин инде. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирда эшләйбез. 246-50-30 безнең тура эфир телефоны, WhatsApp андары 2919-696-41. Кемдер безне Башкортстан 24 телеканалын карап утыра, булгандар һәдән экранда язылган. Барлык сорауларыгызны бирһәгез, без инде мотлак рәвештә җавап бирербез. Без инде музыкаль тәнәфескә тукталып алайык. Иң шәп ярдардан кире әйләнеп кайтырбыз. Киттек. Сабышының ардағына туқтады булмайген. Нигә баласақ елдәре тигенә үтәйген. Нигә кадерле кешеләр аранан китәйген. Әгәр дә булһам мин әкият батыры, табыр инем сирдәргә дава. Әгәр дә булһа миндә бәхет тылсымы, бәхет яудырыр ине һава. Нигә вакыт алтын ялы тупара түгел икән, сабышынан артка гына тукталып булмай икән. Нигә баласак елдәре тиз генә үтә икән, нигә кадерле кешеләр аранан китә икән. Әгәр кешеләр булһалар изге уйда, мен бәләләр янмас ине. Безгә бирелгән бу якты дөньяларда ярман күбрәк булыр ине. Нигә вакыт алтын ялы толпара түгел икән, шатлык кисергән минуттар ода кудылмай икән. Нигә баласак елдәре тиз генә үтә икән, гамьлекте җитди уйлар тиз алмаштыра икән. Алтын ялы толпара түгел икән, шатлык кисергән минуттар озак һуҙылмай икән. Нигә баласак елдәре тиз генә үтә икән, гамьлекте җитди уйлар тиз алмаштыра икән. Нигә вакыт алтын ялы толпара түгел икән, шатлык кисергән минуттар озак һуҙылмай икән. Нигә баласак елдәре тиз генә үтә икән, гамьлекте җитди уйлар тиз алмаштыра икән. Нигә баласак елдәре тиз генә үтә икән, шатлык кисергән минуттар озак һуҙылмай икән. Яңа кушылгандарға кабатлап үтәбез. Рәсәй Башкортстан радионда барган Өфе уттары тапшыруын тыңлайыгыз һәм карайыгыз. Без инде тура эфирда эшләйбез. Барлык карауларыгызны гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча идаралыгы җитәкчесе ярдәмчесе Линар Фирдәүслы Вахитовка җиткерә алабыз. Без бүген инде алдан һөйләшеп үттек һау вату буенча. Хәзер инде яйлап янгыннарга ла күсәргә вакыт килеп иткәндер дигән өметтәбез. Безгә музыкаль тәнәфес мәлендә шылтыратуда килеп иткән. Кабул итәйек. Хәерле кисә тура эфирда. Һаумыгыз? Алло. Алло. Әйе, һез тура эфирда. Тыңлайбыз.
Senin koyusu da bana iyi bey. Su pulanı usuta. Артабан сөйләгез. Кызганычка каршы безнең бәйләнеш өҙөлдө, безгә шылтыратырлар дигән өметтәбез. Без һеҙҙең менән әлбиттә бына һыу тураһында ла һүҙ йөрөттөк. Тағы ла бит инде ул этапты үтер алдынан һеҙ тағы ла яҙ айҙары Ташҡын маңында күп эштәр алып бардығыҙ. Безнең республикала мына һыуға батҡан урындар күп булдымы, юҡмы? Быйылны алсаҡ, быйыл Ташҡын бик булмады. Чөнки суда әз булды. Бу ел шундай килде инде. Бүтән йыллар белән чагыштырсак, Ташкын ул бигерәк тә теге элекке вакытлар белән чагыштыру белән ул статистика төзелә. Шуңа күрә быел Ташкын бик җайлы гына, бик әз генә үтте. Бу Ташкынга инде ул яз гына түгел, кыштан ук, көздән ук әзерлек бара. Чөнки бу һәрбер тыгымлы урыннарда, бигерәк тә таулы урыннарда бу елгалар, бурылган урыннарда бу тыгылышлар, бу урыннар безгә исәпле. Шулай ук безнең битендә Госкомитетның әле вертолеты да бар. Менә шушы тыгымлык урыннар бөтенесе дә шушы вертолетлар белән дә тикшерелә, өстән карала, кайсы урыннарда рисклар бар. Шулай ук беспилотный битендә хәзер беспилотниклар да бар. Шушы беспилотниклар белән без хәзер бу төшерүләрне алып барабыз, бурыннарны ачыклайбыз, бурыннар күбәйә дип әйтсәк тә була. Шуңа күрә бу Ташкынга әзерлек ел эчендә бара дип әйтсәк тә була. Әлеге вакытны алсак, менә администрациялар, муниципаль районнар шулай ук елгаларны чистартуда алып баралар. Чөнки менә дау үтте, җил үтте, агачлар ауды, агачлар йөзеп бара елга белән. Шулай ук кайсы урында җыелырга мөмкиннәр. Шуңа күрә менә шу агачларны, бүтән чүпләрне һәр вакыт иштырып барырга кирәк. Бу төпләрен, бу елгаларның тазартырга кирәк. Шуңа күрә менә бу Ташкын вакыты инде, Ташкынга әзерлек ул ел эчендә алып барыла. Тағы ла иң куркыныс янауларның бере булып тора шул ук янгындар. Янгындар буенча һез инде ел әйләнәһенә көрәш алып барагыз. Һәм иң актив фазага инде күпселек рәвештә мин аңлавымса, ул инде безнең килеп җитә яйгә карай. Безнең яйдәр яй бит инде эсе тора дип әйттек бит инде, күп халык ошо ел аркаһында табигатькә сыгып китә. Безнең табигат янгыннарын алып караганда күпселек рәвештә кеше фактор аркаһында был янгындар барлыкка килә бит инде, бит. Дөрес. Хәзерге мәлдә безнең республика буенча мына янгыннарда алып караганда әлеге мәлдә ниндәй фазыла? Янгындар күпме, юкмы? Ел күләмен алсак, безнең бигрәк тә куркыныч, бигрәк тә авыр вакыт ул яз вакыты. Чөнки кар эреде, коры үлән тора әле. Коры үлән бигрәк тә нык яна. Ул порох белән бер. Мында инде яшел үлән чыкканчы, менә шушы период дип әйтәйек, шушы вакыт отрезагы бигрәк тә нык авыр, нык куркыныч. Аннан соң яз вакытында күпчелек кешеләр уже урманга йөри башлайлар, туристлар күбәя башлай. Мында инде кеше факторы бит инде шушы сәбәпләрне алсак, кеше сәбәбен янгынга китерә. Күпчелек янгын сәбәпләре урманнарны алсак, мында инде шулай кеше булып тора. Шулай ук кешеләр шүптә калдырга мөмкиннәр, ниндидер шешәдә батырга мөмкиннәр. Шулардан менә шушы янгын килеп чыгарга мөмкин. Әлеге вакытны алсак, менә быел бит әйтеп киттем, аномаль исселек тора. Әлеге вакытта күпчелек урында безнең республиканы алсак, янгыннар яңгырлар дип әйтәйек. Кайсы бер районнарда яздан бирле яумады. Шуңа үлән әлеге вакытта кипте. Шуңа күрә әлеге вакытта үлән нык яна. Әлеге яшел үлән карасаң, яшел үләндә әлеге исселектән нык яна. Әле менә сезгә килгәндә бигрәк тә сөенеп, әйбәт күңел белән килдем, чөнки яңгыр ишеп ява башлады. Безнең республикада чөнки 5 янгын әле урманнарда бара. Бер янгынны әле заповедникта бер районында сүндерделәр. Аллаһка шөкер. Бигрәк тә зур янгын безнең Белорет районында. Әлеге вакытта менә әле сезгә килер алдыннан звонителләр, шылтыраттылар. Белорет районында коеп яңгыр ява дип. Бу яңгыр инде иртәнгә хәтлем булыр дип уйлыйбыз. Шуңа күрә бу яңгырлар менә әле ярдәм итсә бигрәк тә шәп, бигрәк тә әйбәт булар иде. Шуңа күрә әлеге вакытта менә шушы исселек, шушы корылык бигрәк тә куркыныч янгыннарга китергә мөмкин. Әйтергә кирәк, безнең бу күпчелек урман янулары шул менә шушы инде
Урал ягыннан дип әйтәйек, шу Белорет, Бөрьян ягытларында бигрәк тә күп. И бу районнар бит инде безнең таулы урыннар. Монда техника да алып барып булмай. Шуңа күрә аларның ул урыннарда янгын килеп чыкса, бигрәк тә аларны сүндерү авыр. Шуңа күрә инде менә кешеләргә әйтәсем килә, шушы үзебезнең хәвефсезлек мәдәниятен көчәйтергә кирәк. Урманга барсаң, бөтен кагыйдәләрне үтәп, янгын ушаклар яндырмаска кирәк, карарга кирәк. Әйтеп китәргә кирәк, безнең әле 17 апрельдән башлап янгынга каршы махсус режим кертелгән иде. Шуңа күрә менә шушы махсус режим турында онытмаска кирәк. Урманга барган сайын, урманга безнең отношение барга кирәк. Нинди? Безнең өебез дип. Шуңа күрә урманга барып, бөтен шушы кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Моны эсселек аркасында безнең без белүем буенча һезнең моны ведомстводан алып караганда Һез иң беренче тәү чиратта авылга, калага ут инмәһен дип һез көрәш алып барабыз бит инде бит. Моны алып караганда, моны безнең күптән түгел Әбиәл районында һәм инде мин белүемчә Кырмыскалы районында һәм инде Илеш районнарында авылдар янды, тәк дөрес. Авылдар түгел инде, авылда берничә йорт янды дип әйтәк, дөрес булыр. Һәрбер авылда берничә йорт янды. Буның сәбәбе нимәлә булып торды? Монда инде бу сәбәпләр кеше сәбәбе дип әйтергә кирәк. Бөтен күпчелек сәбәпләрне алсак, монда ут белән дөрес итеп кулланмау, электр каралмаларын дөрес итеп урнаштырмау, дөрес итеп кулланмау, шулай ук мөрҗәләрне дөрес итеп урнаштырмау, дөрес итеп кулланмау аркасында килеп чыга. Бигрәк тә менә шушы әйтеп киткән сезнең янгыннар бигрәк тә куркыныч булды, чөнки нык исселек торды, кинәт кенә җилдә килеп чыкты. Менә шушы җил бер вакытта гына бөтен авылны яндырырга мөмкин. Безнең бит инде яңалыкларны карап торабыз. Күптән түгел дип әйтсәк тә була, безнең ил күләмен алсак, Курган районында да менә безнең главный управлениедә аэромобильный группировкада барып ярдәм итте. Анда инде Бурятияны алсак, анда авыллары белән янды. Авыллар янып беттеләр. Шуңа күрә менә шушы вакытны, шушы янгыннарны гел истә тотырга кирәк. Бөтен янгын кагыйдәләрен үтәргә кирәк. Әйтәсем килә, менә даже монда 40 градуслык исселек булды бит. Уйларга кирәк. Авыл тирәсе мөрҗәне ягыргамы, монда исселеккә якмаскамы, калдырыргамы бу учакны карап дигәндәй. Менә шуларны бигрәк тә авыл кешесе менә шушында куркынычлык, хәвефсезлек кагыйдәләрен гел үтәргә тиеш. Чөнки бер моментта, берничә минутта бер нәрсәсез калырга мөмкин. Моны тагы авылдарда алып караганда, кайбер авылдар инде шулай иркен урынлашкан. Шулык күләме урамдары буенча алып карайык инде. Кайбер йортларда караһаң, моны кайбер авылдарда караһаң, өйдән өй өстенә утыралар, һәм бер yerдә янгын чыга икән, икенче yerдә ала, моны ысак кына ел булһа, икенче өйдәргә лә күсеп китәргә мөмкин бит инде. Моны аңлатып үтәгез, нисегрәк булыр, нисегрәк улай килеп сыкты икән? Кайбер авылдарда өйдәрнең арауыгы зур, кайберләрнең өйдәре берәм-бер ултыра. Монда инде әйтергә кирәк, бөтен әйберендә кагыйдәсе бар. Монда күбрәк тә бу эш алып барылырга тиеш муниципаль администрация белән. Безгә бит менә җирне алдың, бу җирдә нәрсәдер төзер өчен рөхсәт булырга тиеш баштан. Син администрациягә барып бит инде рөхсәт алырга тиешсең. Менә шушында мин йортны салырга тиешме, тиеш түгелме? Сиңа монда администрациядан архитектурный бит инде отдел бар. Алар сиңа күрсәтергә тиешләр. Бу документальный башта булырга тиеш. Бу бит градостроительный требование дип атала. Кайсы расстояниедә, күршедән күпме расстояниедә, монда границадан күпме расстояниедә син бу йортнымы, бу мунчанымы салырга тиеш. Но кызганычка каршы бездә дип әйтәйек, безнең илебезнең күләмен алсак, бу эшләр бик әйбәт алып барылмай. Күбрәк опытны алсам бит инде менә башта төзиләр, аннан соң йөри башлайлар. Бу постройканы, бу йортны ничек итеп узакан үтәргә дип. Шуңа күрә менә шушы кагыйдәләрне башта укырга кирәк, белергә кирәк, нинди расстояние булырга тиеш. Аннан соң гына төзергә кирәк. Кызганычка каршы инде бигрәк тә теге җир җитмәйме дип әйтәйек. Менә шушы йортлар бер-берсенә якын төзелә. Аннан соң бигрәк тә тыгыз, аннан соң бигрәк тә күршесенә якын төзелә. Әйтергә кирәк, безнең иң куркыныч авыл тирәсендә иң куркыныч урын кайда? Мунча. Мунча электән үк алсак, ул гомергә
иртәме соңмы ул янган. Бөтен әйбердә бит агачлан булган, шуңа күрә нык куркыныч күрсәткән. Бу мунчаны элекке вакытны алсак, аны салганнар гер ерак урында, йорттан. Ындырның артына да салганнар ерак урынга. Чөнки картуфлыга арягына. Янды да, шем дәлше дигәндә тем лучше. Хәзерге вакытта шулай ук йорты өчендә дә хәзер мунча салалар, или йортына тыгыз итеп салалар. Бу мунча янса бөтен дөнья янып китә дип. Шуңа күрә менә шушы кагыйдәләрне оныта башлалар, аларны үтәмәйләр. Шуңа күрә менә бигрәк тә безнең Өфе каласын алсак, якын тирә населенный пунктларын алсак бит инде бигрәк тә тыгымлы итеп менә шушы кагыйдәләрне үтәмәенчә төзүләр. Бигрәк тә менә шушы куркыныч хәлдә җил иссә, янгын чыкса, бу янгын зур майданын алырга мөмкин. Бигрәк тә бөтен менә шушы сарайлар, бөтен йортлар янып китәргә мөмкин. Һеҙҙең бит инде шул янгындарға күсеп киткәндә иң тәү сиратта һеҙ күпселек рәүештә халыҡты иҫкәртәһегеҙ, төрлө ҡоролмаларҙы алығыҙ дип. Был инде иҫкәртеү ҡоролмалары, мына мәҫәлән, өйҙә беҙҙең бит инде урыҫ телендә әйтеп өйрәнгәнбеҙ ана, пожарная сигнализация тигән. Извещательдәр. Был приборҙар хәҙерге мәлдә беҙҙең республика халҡы үҙҙәренә күберәк ҡуя башланы. Мына мәҫәлән шул 5 йыл элек алып ҡарағанда. Бу эшне без күптән бирле алып барабыз бит инде. Безнең әле менә алсак статистиканы, рейдларны күпчелек кешеләр менә кемгә бу каралмаган әле бу корылмалар, бу пожарный извещательләр. Аннан башка кешеләр менә шушы яңалыкларны карап, телевизорны, радионы тыңлап, алар менә шушы корылмаларны үзләре куя башладылар. Чөнки кешенең менә мәдәнияте ул яктан әйбәтләнә башлады, оңлана башлады. Күбрәк кеше уже сорай башлады үзе. Менә шушы корылманы каян алып, ничек куярга, ничек итеп үзенең йортын обезопасить дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә кеше уже куркып, менә шушы корылмаларны үзе сорап, үзе куя башлады. Шуңа күрә бу яктан безнең эш әле алып барыла. Бигрәк тә әйтергә кирәк, озаккы вакытларда бу извещательләр үзләренең ярдәмлеген нык күрсәтте. Күптән түгел генә менә шулай ук бер хатын янгыннан чыкты бу извещательне ишетеп. Чөнки шулай әйтеп китәм инде, күпчелек безнең янгыннар килеп чыга төнгө вакытта. Төнгө вакытта кеше йоклай. Кеше йоклаган вакытта янгын килеп чыкса, күпчелек статистика буенча кеше үлә янгынның утыннан түгел, аның от продуктов горения, төтеннән. Төтенне берничә тапкыр иснәсә, шул кеше үлә инде. Чөнки безнең әле йортта бит элеккечә агачтан гына түгел, бөтен пластик нәрсә генә юк. Менә бөтен бу отравляющие вещества дип әйтәйек, кешене төнгө вакытта йоклаган вакытта сразу вафатлыкка китерә. Шуңа күрә бу извещатель түшәмгә куелып, бу төтенне сизеп, ул кешене уята. Монда инде йорт янса да, фатир янса да, ул хатлы бик куркыныч түгел дип әйтергә кирәк, чөнки үзеңнең гаиләңне, үзеңнең гомереңне, балаларны син коткарырга мөмкинсең. Монда һорау килгәндәр, сәлам, зинһар әйтеп үтегез әле, был извещательләрдә пенсионерларга һәм инде күп балалы гаиләләргә нисек алырга дигән һорау килгән. Монда инде беренчедән үзегезнең силсәүткә, администрацияга сез гариза языласыз, әйтеләсез. Димәк, бу бушлай да биреләме? Бушлай да бирелә. Безнең республикада шулай ук әйтеп китәсем килә, әлеге вакытта күп категория гражданнарга ул каралган. Кемнең баласы туган, кем дети войны дип әйтәйек, күп кенә анда категориялар, кемнәр менә әле күптән түгел кертелде, пенсионерларга, кем берүзе яшәй, бигрәк тә бит инде бу категория безнең группа риски дип атала. Инвалидлар менә шулай ук шул кешеләргә бушка каралган. Шуңа күрә сез гариза язып, үзегезнең администрацияга шулай ук менә госкомитет бу эшне алып барыла безнең республика буенча. Шушы извещательне сез бушка аласыз. Буна. Бүтән кешегә инде әйтәсем килә, бу извещательнең хакы бик күп түгел, 250 сум, 300 сум аның хаклары. Шулай ук әйтеп китәсем килә. Менә шушы фонда дип әйтәйек, менә шушы извещательләр буенча без бит профилактиканы алып барабыз, менә сөйләйбез, алыгыз, менә шулай куегыз дип. Шушы вакытта шулай ук бик юньсез алама кешеләр дә килеп чыга. Мошенниклар бигрәк тә зур кешеләрне дип әйтәйек, пенсионер кешеләрне, кемнәрне менә әби бабаларны алдап, сезгә штраф каралган, менә шулай нитегез дип, шушы 250 сумлык извещательне алар 5000-гә, 10000-гә дә сатып китәләр. Анда ошракларны күп. Шуңа күрә әйтәсем килә, бу извещательнең хакы бик түбән генә, 250 сум, 300 сум. Бигрәк тә сезнең әти-әнигезләр бар икән зур яшьле дип әйтәйек, аларга шушы информацияны әйтергә кирәк. Шушы извещательне үзегез алып, бигрәк тә бүләккә дә менә
Алып бирсәң була бит, куйсаң була. Шуңа күрә мен үзем буенча әйтәм, үзебезнең йортта, например, әтигә, например, мен куйдым һәрбер бүлмәгә. 250 сум 5 бүлмә булса, менә синең хакы шулай гына. 2000 дигән. Зато мен рәхәтләнеп йокларга мөмкин, мен кайгырмыйм. Димәк, мутлашучылар буенча безнең күпме республикала әлеге мәлдә шундай һез белеп калган фактлар? Но статистиканың соннарын мен сезгә әйтеп кителмәйм, но бигрәк тә нык күп. Шулай ук бу изәшәтелдән гына алмайбыз. Шулай ук агентушителне дә килеп әйтергә мөмкиннәр. Менә шушы агентушителебез юк, менә шулай штраф каралган, шулай дип. Беренчедән, без рейдларны алып барсак та, кеше менә формада булырга тиеш, аның удостоверениесе булырга тиеш. Ул килә икән сезгә беренчедән сорарга кирәк. Так, сезнең удостоверениесең шулай кая? Кимсез дип. Ә монда инде кемдер килә икән, менә мин шулай килдем, менә сезгә штраф каралган, менә алыгыз. Без дип әйтәйек, МЧС и Госкомитет Республика Башкортстан ПЧС бернинди дә финансовый нигә без әйбер сатмайбыз. Бирсәләр дә менә Госкомитет ул бушка гына бирә. Димәк, тәүсиратта, әгәр дә һезгә шундай мутлашусы килде икән, беренчедән бу мошенник. Хорырга кирәк. Удостоверение бар микән, юк микән, һәм инде тәүсиратта белергә кирәк шул һезнең гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм инде безнең Госкомитет бер вакытта ла хатып йөрмәй. Хатып йөрмәй. Шуңа күрә монда ниндер услугалар сатырга дип сөйләй башлайлар икән, монда уже аңлашалар. Бу мошенник. Монда инде мошенник булса, уже полицияга шалтыратып әйтергә кирәк. Менә шундый кеше килде миңа, шулай итеп Моны аңлаганһыгыздар дигән өметтәбез. Хәерле ки сорау бар дигән бесән һәм һавам күбәләре күршеләр йортына нисә метрга урнаштырырга тиеш дигәннәр. Авыл тирәсендә бу бигрәк тә актуаль тема дип әйтергә кирәк. Чөнки кайсы бер чакта кемнәрдер йортларына китерәләр дә, бөтен бу пешәнен түгәләр дә, аның бөтен ихатасы тулган шушы пешән белән. Бер искра дип әйтәйек, янда тәмәке төпшеге, бу үлән бу пешән безнең янып китергә мөмкин. Шулай ук үземнең опыт буенча да әйтәм, шундый янгында булган имен. Бу пешән янып, җил вакытында еще шушы пешән күрше якка очып китеп, нык зур майданлы янгынга китергән иде. Шуңа күрә пешән әзерләгән вакытта да кагыйдәләр бар. Бу кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Бигрәк тә монда инде үзеңнең йортны алсаң, монда андый требование юк дип әйтергә кирәк, что ниндидер расстояниедә. Күршегә алсаң инде, монда күршенең кыймасына китереп төяргә ярамай. Вообще безнең требованиялар буенча менә әйтеп китәсем килә, онытканмын әйтергә. Безнең күпчелек җирдә бит инде йортлар агачтан эшләнгән. Агачтан агачка менә йорт арасы минимум 15 метр булырга тиеш. Менә шушында противопожарный разрыв дип атала. Шушы противопожарный разрывны карарга кирәк, үтәргә кирәк. Менә әгәр дә күршең моны тыңламай икән, әйтеп торһаң, коймага, мәсәлән, шул кагыйдәләрне боза икән, монда уже без федераль орган, государственный пожарный надзор дип әйтелә, монда гариза язарга кирәк. Әлеге вакытта интернет ресурсыннан да язып була, безнең сайтка кирип гариза язып була, госуслуги буенча бу гаризаны биреп, менә шунда кагыйдә үтәлмәй, примите меры, менә шулай дип язарга кирәк. Ул вакытта һез килеп, без уже бу гаризаны карап, монда штраф каралган икән. Штраф бирәбез административ. Шуңа күрә бу кагыйдәне үтәргә уже аңлатабыз. Тагыла бит инде без янгындар тигәс бит инде безнең әгәр дә исләһәгез, әлбәттә без бу хакта һезнең белән алдан һөйләшмәгәнбез. Республика буенча, өй янгындары буенча хәзерге мәлдә статистика нисегрәк менә былтырга караганда. Үлемесле осурларда менә кызганычка каршы безнең кыш вакытында күп булды бит инде, күп булды яз вакытында да. Әйтеп китсәм, статистиканы быел әле менә республикада безнең 6211 янгын теркәлгән. 6000-нан артык. Бүгенге көнгә безнең республикада 155 кеше менә шушы янгыннарда вафат булган. 155 кеше, менә уйлап карагыз. Теге елгы белән чагыштырсак, 39 кешегә күбрәк. Шуңа күрә менә кеше үлүеннән, вафат булудан быел нык авыр булды. Кеше үлемнәре бигрәк тә күп. Әйтергә кирәк, менә шушы 155 кеше арасында икесе бала. Бу инде тоже бигрәк тә куркыныч хәл дип әйтергә кирәк. Аннан соң җәрәхәтләнгән кешеләр дә күп. Монда инде 143 кеше бүгенге көнгә җәрәхәтләнде. Бу янгыннарда шушы травмалар алды дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә бу янгыннар бигрәк тә күп. Димәк, беренче осракта әлбәттә кешенең төрле янгынга каршы
кагыйдәләрен үтәмәү килеп сыга инде бит. Бұл электр прибордарына Бу янгыннарны алсак, иң күп сәбәп янгын нәрсәдән килеп чыккан? Ут белән саксыз эш итү аркасында килеп чыккан. Электр каралмаларны дөрес итеп урнаштырмау, әйтеп китәргә кирәк. Ремонт эшләйсең икән, электр каралмаларны бит инде шелтәрләрен алмаштырырга кирәк, һәм дөрес урнаштырырга кирәк. Кызганычка каршы безнең бөтен әйбердә әле килә финанс яктан. Кеше ала башлай, дөрес провод түгел, сечениясын карамаяның, шуңа күрә менә шушы яктан ук профессиональны чакырып, электрикны чакырып, ул сезгә ут кертергә тиеш. Менә шушыннан башларга кирәк. Аннан соң инде безнең әле озак елларны бигрәк тә бит электр корылмалар безне урап алган. Урап ала, бигрәк тә нык күп алар. Бөтен әйберне халасак электр корылмалары бигрәк күп. Чөнки бу электр шелтәрләмәләр аңа каралмаганда. Шуңа күрә менә шушы перенагрузка дип әйтәйек, шулар бөтенесе янгынга китерә. Монда инде авылларны алсак, монда инде мөрҗәләр, мишләр, шулай ук мунчаларда мишләр дөрес итеп урнаштырмау. Монда шулай ук менә противопожарный отступка дип атала, бигрәк тә стенага якын итеп төзелә. Күбрәк тә янгын килеп чыга койсы урында. Миш менә түшәмне үткән җирдә. Монда үткән җирдә кыза да менә шушы түшәмне яндырып җибәрә. Шулай ук ул күчә ниде кыршыга дип әйтәйек. Шуңа күрә иң күп төп сәбәпләр шушы. Кыйыктан башланып китә һәм инде артабан. Бында безгә хәбәр килеп әйткән, хәерле кич, барыгызга күп сәлам. Мин һезне күрүмә бик шатмын. Әйбәт тапшыру алып барагыз, рәхмәт. Исән һау гына яшәйек, сәламәтлек теләйм. Дип безгә Разалия апа әйткән, салаваттан һезгә лә зур сәламнарыбызны җиткерәбез. Безнең әлеге мәлдә төрле бит инде мына приборлар да бар бит инде. Кыскыртып, кешене уятып, янгындан коткарган сорактар да бар бит инде. Шул ук мына алдан әйтеп үттек бит инде без һау буенча бит инде. Һау төшкәндә ярдәм итеп киткән егетләр, кызлар дип әйтәйек бит инде. Янгындан янап алган кешеләр безнең республикада күпме? Алар ниндәй дә буга рәхмәт хаттары алдылармы, юкмы? Андый очраклар тоже бик күп. Мондай очраклар безнең һәрбер янгын буенча тикшерү алып бара. Монда дознаватель безнең бар. Һәрбер янгын буенча безнең ачыклану бара. Кайдан бу янгын килеп чыккан? Бу утырту түгелме, поджог түгелме, шул яклар ачыла. Шушы ачыкланган вакытта килеп чыга безнең шулай ук информация дип әйтәйек. Кемнедер коткарганнар, менә шулай. Шуңа күрә бу дознаватель бу информацияны безгә бирә. Шулай ук менә бу кешеләр бик зур нык файдалы дип әйтәйек, нык саваплы эш эшләрләр бит инде, кешене коткарулар. Бу иң зур, минем уйлавымча, предназначение дип әйтсәк тә була. Шуңа күрә менә бу кешеләргә иң күп зур рәхмәтне әйтер өчен без инде хотя бы менә ведомственный үзебезнең наградаларны за спасение человека, менә шундый үзебезнең ведомственный наградаларны бирәбез. Шулай ук республикадан да андый наградалар бирелә. Менә мин үзем дә янгындарга төрле юл хәрәкәтендә булган төрле бәла-казаларга сыкканымда булды һәм мин үзем дә күргәнем булды, нисек безнең коткаручылар, безнең нисек эшләүләренә, менә хәтта улар күптән түгел менә 24нче катта булган янгынды мин үзем үз күземә күрдем. Бергә эшләп йөргән сакта уларның эпикировкалар менән 24нче катка тиклем югырып менеп, хүндереп эштәр башкардылар һәм шул ук алып караек бит инде үзем үз күземә күргәс бит инде шул ук янгын булган сакта, менә безнең Баймак районында булган сакта үзем дә эргәләрендә йөрнем, эссе сакта төрле эпикировка менән шундай зур эш алып баралар. Шуга әлбиттә коткаручыларга мин зур рәхмәтемне үзем белдергем килә инде, чөнки мин күреп белгән кеше буларак әйтеп торам. Безнең тагыла ошо коткаручылар арасында кызганычка каршы һезнең ведомствода эшләп мәрхүм булган да егетләр бар бит. Кызганычка каршы. Һәм уларның менә бит инде эшләрне әлбиттә беренче рәттән зур рәхмәт әйтеп баш иргә генә кирәк. Һезгә эшкә килер өчен менә кайбер бәлки кешеләр безнең эфирне тыңлагандан һуң эшкә килергә уйлары булгандыр. Бәлки менә укучылар карап утыралар әлеге мәлдә. Һезгә эшкә килер өчен
нимә бөтөргә кирәк? Нисек һезгә эшкә урнаштырырга мөмкин? Кайда укырга мөмкин моны? Беренчедән әйтәсем килә, монда безгә урнаштыру өчен кешегә ярдәм күрсәтү синең максаты булырга тиеш. Күңелдә булырга тиеш, эшендә булырга тиеш. Монда инде шундый максат булса, безгә эшкә урнашасың килсә, монда физик яктан, психологик яктан әзерлек булырга тиеш. Бигрәк тә физик яктан нык көчле әзер булырга кирәк, чөнки әйтеп киттегез бит инде янгын сөндерүче эше ул нык авыр. Аны былай уйлагандаган ул теге җайлы сыман. Мин үзем 24нче катка менгән стеклем, миндә аптыранам инде. Шуңа күрә нык авырай. Һәм әлбәттә уку буенча безнең высшее образование бар, безнең Россия күләмендә алсак, высшее учебное заведениелар. Мин үзем менә Екатеринбургта, Свердловскида укыдым. Менә шушында заведениелар безнең Екатеринбургта да бар, Москвада да, Ивановода да, алар бик күп кенә. Шуңа күрә безнең янгын сөндерү частьына барып, гариза язарга кирәк. Менә мин шулай укысым килә, эшкә урнашасым килә дип, безнең уже отдел кадров бу кешене алып, дальше инде эшне алып бара. Һезгә зур рәхмәт. Шулай безнең кызганычка каршы эфир тамамланды. Шундай күләмле һөйләшү өчен. Без һезнең белән хушлашабыз. Һау булыгыз.